قال عليه الصلاه والسلام. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aittı. İnallahu rafiqun yuhibbu'r rifqa ve yughti ala'r rifqi ma la yughti ala'l gunuf ve ma la yughti ala ma siwa. Hakikatte Allah iyiglikli, yani yumşaq. Ham yumşaqlıqny yaratta, ham qırıslıq, tupaslıq səbəbi ilə birməğan nəsəni yumşaqlıq səbəbi ilə birə. Bu sözlərinin bir neçə mənası var. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti bir kırıslık sebeple bilmeyen insanı yumuşaklık sebeple bire. Eytik iki kişi. İki kişi. Birisi kırıs, topas, e birisi yumuşak. Hem birisi ikincisine kırıslık bilen muğamala kıla, hamallar kıla. E ikincisi yumuşaklık bilen. Hem alba Allah, Allah. Bu yumşaq kişiye ecir sevap bire. Anın yumuşaklık Хәм әлбәттә бу әҗр савабны ул кырыс кешегә бирми, чөнки анда йомшаклык юк. Хәм шулай ук икенче мәгънәсе Аллаһ йомшак булган кешегә башка да бер кешегә дә бирмәгән әҗр савабны бирә. Аңладыгызмы? Агыл мен йомшаклык ул безнең динебезнең асылы. Безнең динебезнең асылы ислам диненнең Әгәр без пиғамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә карасак, аның тормышына, Ол иң имшак кеше иде. Иң имшак кеше иде. Беренче гаиләсе белән, балалар белән, туганнары белән, сахабалары белән, һәм башка илдән килгән кешеләр белән, хәтта кафирлар белән. Күпме кеше пәйгамбәрбезнең йомшаклыгын күргәндән соң, аңа дошман булган кешеләр, аның йомшаклыгын, аның юмартлыгын, аның ахлакын күргәндән соң, ислам динен кабул иттләр. Күпме кеше Хәтта аны үтергә дип дигән кешеләр деген پیغمبرләребезне күккәнен соң ислам динне кабул итләр. Шуңа күре ислам дине безнең динебезнең асылы ул ямшоқлык. Бигрәк тә зариф, дариф булган кешеләр белән, күчсез булган кешеләр белән ямшоқ булу